Бер вакыт кояш елның 4 фасылын, көзне, кышны, язны һәм җәйне үзенә чакырып алган. Сезнең кайсыгыз матуррак? Кайсыгыз эштә батырырак? Шуңа бүләк бирәм. Бүләк бик затлы. Уч тутырып йолдыз сүзне көз башлаган. Үзегез яхшы беләсез, мин бөтен басуларның уңышын җыйдым, бар дөньяны алтынга күмдем, кышларны җылы якка озаттым, балаларны мәктәпкә җыйдым. Бүләк миңа тиеш. Әллә мин аз эшләдемме? Дип сикереп торган яз. Мин барлык карларны эреттем, басуларга иген чәчтем, кошларны чакырып кайтарттым, агачларны яфрак ярдырдым, болыннарны чәчәккә күмдем. Арада иң матуры да, иң булдыклысы да мин. Ай-ай-ай-ай-ай. Дигән җәй. Мине тыңлагыз әле. Мин дөньяны яшеллеккә күмәм, чәчәкләр үстерәм. Мул уңыш китерәм. Әллә мин иң матурыгыз түгелме? Артык күп түгел минем эш. Дигән кыш тыйнак кына. Мин җирне ял иттерәм. Киләсе уңыш өчен карлар ташыйм. Дөньяны ап-акка буйым. Балаларны чана, чаңгы шуарга чакырам. Мин дә япсыз түгел. Минем чыршыларымны, кар бөртекләремне, мамык бәсләремне яраталар. Мәгез барыгызга да бүләк дигән. Йолдызларны елның бер фасылы да үзенә алмаган. Алар һәр вакыт, язда, җәйдә, көздә, кышта балкып яналар.